Гусел ул билгеле булган тәртиптә тәнне чиста су белән юышлату. Аның шартлары һәм нигезләре бар. Гусел 2 төрле була: фарз һәм sünнәт гуселләре. Мәсәлән, якынлык кылгандан соң, һәм хатын кызларның күреме беткәндән соң алына торган гусел фарз гуселләреннән булып тора. Ә ураза гаетендә һәм курбан гаетендә алынган гусел sünнәт гуселләреннән булып тора. Гусел алуның шул әдәпләре бар. Һәм шулардан Башка кешеләр тәнне күрми торган урында гысыл алу. Ягънадан хабар ителә. Бер вакыт пигамбарыбыз саллаллаһу галейхи ва салам ашык урында тәнен кешеләрдән яшырмичә гысыл алган кешене күрә. Аның үстендә хәтта изары да булмый. Шуннан соң пигамбарыбыз саллаллаһу галейхи ва салам минбарга менеп басып Аллаһны мактый да әйтә: "Шыннықта Аллаһ иялшан, һәм яшрин, һәм ул иялшанлыкны һәм яшертинлекне ярата." Әгәр берәргез гысл алау икән, яшырынсын. Шулай ғысыл алу әдәбләреннән суны исраф итеп керәк ағызудан ağыз уддан сақкану. Пәйгамәре алейхи ва сәллям шушы уммәттә шиста суны исраф итүче қауым булыр дип хәбәр итте. Хәтта кеше дөнгез буына булса да, қадимнәрбез бер суздан суны исраф кылу тыылган дип әйттләр. Шулай гусул алу адапларыннан гусулны тахараттан башлап, суны бүтүн тәнеңә, хәтта шеш арасына тидирип, яхшылап тулысынча җиренә җиткирип алу. Гайшадан, аннан Аллаһ разый булсын, хабар итлә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хатынны белән якынлык кылганнан соң гусул алганда иң беренче ике кулын юатырган булган. Аннан соң намазга алган сыман тахарат алган. Шуннан соң баш тирисенин юушлыгын туйган чыга кадар бармаклары белән шеш арасын тәрешләп башна иш тапкыр су салган һәм шуннан соң тәннең калган үлешләрен юа торган булган.